Татар халкының милли мирасы. Ул аның төп байлыгы. Буыннарны тоташтырып торучы мәдәният һәм тарих. Туган туфрак. Ул дөньядагы иң изге җир. Һәр кешенең тамыры шунда барып тоташа. Ана теле, халкыбыз мирасы туган як тавышында. Үзенең шатлыгын, кайгысын, өметен һәм мәхәббәтен халык җырда чагылдыра. Мәхәббәт бөтен дөньяны яшәтүче зур көч. Татар халкының җаны моңда чагыла. Татар җыры буыннар арасындагы нык элемтә. Татар җыры фестивале татар җыр сәнгатенең алыштыргысыз өлеше. 23 татар җыры фестивале башлана. Татарстанның атказанган артисты Динә Гарипова. Бик зур. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар! Исәнме, кадерле тамашачыбыз! Хәерле кич, ханымнар һәм әфәнделәр! Һәр ел татар җыры илебезнең иң төп сәхнәсе Дәүләт Кремль сараенда яңгырый. Татар җыры аркылы халкыбыз үзенең тарихын, мәдәни мирасын саклый ала. Дөньяның кайсы гына почмакларында яшәмәсәк тә, безне барыбызны да әнә шул татар җырына булган мәхәббәт берләштереп тора. Каждый год в декабре Татар җыры собирает нас всех вместе в Казани, подводит итоги и определяет лучших исполнителей и лучшие песни. Һәм бүген исә без биредә, Мәскәүдә, татар җырының гала-концертын сезгә тәкъдим итәбез. Төрле елларда татар җырының лауреатлары бүген биредә, сезнең каршыда булачак. Әлеге тантананың алып баручылары без, Татарстанның халык артисты, народный артист Республики Татарстан Искәндәр Хәйруллин! Һәм Татарстанның атказанган артисты, заслуженная артистка Республики Татарстан Гөлназ Сафарова! Бүгенге э, татар җырының э, гала-концерты өлешләрдән торачак һәм һәрбер өлешнең үзенең җырчылары булачак. Беренче өлеш Туган туфрак. Сәхнәдә Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Кояш көлә көлә, җиргә язлар килә. Әйтер сүзең булса, сөйлә барысын сөйлә. Тынма бер дә тынма, аңлатчы син миңа. Мин дә күңелдәген кабатлармын сиңа. Бу җилбәзәк язлар сиңа гашыйк итте. Сине бит йөрәгем гомер буе көтте. Бу җилбәзәк язлар күңелләрне назлар. Ә йөрәгем сиңа сөю җырын язар. Бу җилбәзәк язлар сиңа гашыйк итте. Сине бит йөрәгем гомер буе көтте. Бу җилбәзәк язлар күңелләрне назлар. Ә йөрәгем сиңа сөю җырын язар. Бу җилбәзәк язлар сине алып килде. Олы һәм саф булган хисләремә тиңне. Минем сиңа булган җавапларым уңай. Сөеп һәм сөелеп яшик әле шулай. Бу җилбәзәк язлар сиңа гашыйк итте. Сине бит йөрәгем гомер буе көтте. Бу җилбәзәк язлар күңелләрне назлар. Ә йөрәгем сиңа сөю җырын язар. Бу җилбәзәк язлар сиңа гашыйк итте. Сине бит йөрәгем гомер буе көтте. Бу җилбәзәк язлар күңелләрне назлар. Ә йөрәгем сиңа сөю җырын язар. Бу җилбәзәк язлар сиңа гашыйк итте. Сине бит йөрәгем гомер буе көтте. Бу җилбәзәк язлар күңелләрне назлар. Ә йөрәгем сиңа сөю җырын язар. Сәлам, туганнар, сәлам, Кремль. Әйе, бер матур җырда җырланганча, әйтелгәнчә, көзләрдә дә язлар кабатланыр дигән матур сүзләр бар анда. Мин теләр идем, һәрберегезнең күңелләрендә күбрәк язлар булсын. Татар җыры Кремльдә бу зур вакыйга. Татар җыры Кремльдә бу инде традиция. Ә мин бик шатмын шул бер шул традициянең бер өлеше була алуым һәм зур почетлы миссия беренчеләрдән булып шушы концертны башлап җибәрү. Бер күрешү үзе бер гомер диләр. Бер очрашу үзе бер бәхет. Бәхет бит ул дигән җырым белән дәвам итәсем килә, дусларым. Бәхет телим, шатлык телим, сәламәтлек телим, күңел тынычлыгы телим. Гомумән, тынычлык телим. Бәхетле булып яшәргә тырышыгыз. Гомер агышларын сизми, эш сөярләр, сабырлар. Ник арта гомер көзендә яшьлекне сагынулар? Мин сагынмыйм яшьлегемне, сагынсам да кайтмый ул. Сулар кире акмагандай, кояш ике батмый ул. Мин сагынмыйм яшьлегемне, сагынсам да кайтмый ул. Сулар кире акмагандай, кояш ике батмый ул. Шөкер итеп кабул итәм килгән һәрбер елымны. Бәхет синнән соң яшәсә, кызыңмы я улыңмы? Бәхет җиргә үзеңнән соң изгелек калдыра алсаң, күңелләргә онытылмаслык моңнар булып уралсаң. Бәхет җирдә үзеңнән соң изгелек калдыра алсаң, күңелләргә онытылмаслык моңнар булып уралсаң. Гомер агышларын сизми, эшчәннәр һәм түземнәр. Бәхеттер килер буынга, кемнең әйтер сүзләре бар? Әйтер сүзләр бар әле ул, әйтелеп бетелмәгән. Елларның иң кадерлесе, алда ул үтелмәгән. Әйтер сүзләр бар әле ул, әйтелеп бетелмәгән. Елларның иң кадерлесе, алда ул үтелмәгән. Әйтер сүзләр бар әле ул, әйтелеп бетелмәгән. Елларның иң кадерлесе, алда ул үтелмәгән. Әйтер сүзләр бар әле ул, әйтелеп бетелмәгән. әйтелмәгән Елларның иң кадерлесе Алда ул үтелмәгән. Әйтер сүзләр бар әле ул. Әйтелеп бетелмәгән елларның иң кадерлесе алда ул. Алда ул үтелмәгән. Алга, дуслар. Сәламәтлек, уңышлар һәм бәхет. Әлбәттә, бәхет. Газиз милләттәшләр. Рәхмәт, Кремль. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, без яраткан Айдар Галимов. Татар җыры сәхнәсендә бер-берсен һәм тамашачыларны үлеп яратучы дуэт Гөлназ, Илсур Шәрипҗановлар. Биш минут та әле үтмәгән, Өзелепләр килә күрәсең. Мизгелгә дә китмә янымнан, Яратам бит сине, беләсең. Биш минут та әле үтмәгән, Өзелепләр килә күрәсең. Мизгелгә дә китмә янымнан, Яратам бит сине, беләсең. Охшаганбыз бар яктан да, Килешкәнбез ничек шулай. Әллә инде икебезгә Бер йөрәкне бүлгән Ходай. Аңлатамы сүзләр белән, Күңел тулы хисләр ташкын. Парлы булып гомер буйлап, Икәүләшеп атлау язсын. Биш минут та әле үтмәгән, Өзелепләр килә күрәсең. Мизгелгә дә китмә янымнан, Яратам бит сине, беләсең. Биш минут та әле үтмәгән, Өзелепләр килә күрәсең. Мизгелгә дә китмә янымнан, Яратам бит сине, беләсең. Мәскәү! Хәерле кичләр! Уянамын кочагыңда, Назланамын сулышыңнан. Шушы матур дөньяларга Минем өчен син бит туган. Нинди бәхет тормыш буйлап, Бергә атлау синең белән. Рәхмәтлемен Ходаема, Шундый сөю насыйп иткән. Биш минут та әле үтмәгән, Өзелепләр килә күрәсең. Мизгелгә дә китмә янымнан, Яратам бит сине, беләсең. Биш минут та әле үтмәгән, Өзелепләр килә күрәсең. Мизгелгә дә китмә янымнан, Яратам бит сине, беләсең. Мизгелгә дә китмә янымнан, Яратам бит сине, беләсең. Яратабыз! Бик зур рәхмәт. Ильсур и Гульназ Шарипҗановы. Родная земля из поколения в поколение рождает таланты. Традиции сохраняются, обогащаясь новыми красками. Сәхнәдә яшь буын. Наиля Славина. Бардыр дөньяда күпләрне сокландырган шәһәрләр. Безнең өчен кадерледер Казан дигән гәһәрләр. Казаным моңнар чишмәсе, бардыр синең серләрең. Урамнарыңда рухланып йөргән Тукай кичләрен. Урамнарыңда Ташларында сакланадыр татарның бар ярасы. Казанымның ак чишмәсе, бардыр синең серләрең. Урамнарыңда рухланып йөргән Сәйдәш кичләре. Урамнарыңда рухланып йөргән Сәйдәш кичләре. Милләтле син зиннәтле, Иделдә туган кала. Азат әйтә бүген Казан, азатлыкка юл ала. Казаным нар чишмәсе, серле һәм дәртле кала. Синдә туган җыр чишмәсе бөтен дөньяга ага. Казаным нар чишмәсе, серле һәм дәртле кала. Синдә туган җыр чишмәсе бөтен дөньяга ага. Синдә туган җыр чишмәсе бөтен дөньяга ага. Наиля Славина. На сцене лауреат фестиваля. Сәхнәдә Татар җыры фестивале лауреаты Илнат Фәрхуллин. Гомерләр үтә инде ул. Күңелләр яшьлектә, йөрәкләр балачакта калса, бездән дә бәхетле кеше булмас. Үтмә, гомер, үтмә. Без бит әле яшәп туймаган мескен. Әйдә! Узма, вакыт, узма! Гомерләр бик тиз үтсә дә, ашыкмыйк олыгаерга. Ә вакыт мизгелдәй уза, охшап агым суларга. Үтмә, гомер, узма, вакыт, узма. Без бит әле яшәп туймаган. Гөрләп, гөрләп яшәр чаклар, алар әле узмаган. Әйдә! Үтмә, гомер, узма, вакыт, узма. Без бит әле яшәп туймаган. Гөрләп, гөрләп яшәр чаклар, алар әле узмаган. Кулларны күтәр. Әле узмаган. Тик вакытларга карамый китми йөрәк яшьлектән. Күңел бит ул очар коштай, сөюдән, мәхәббәттән. Үтмә, гомер, узма, вакыт, узма. Без бит әле яшәп туймаган. Гөрләп, гөрләп яшәр чаклар, алар әле узмаган. Аяк кулла! Гомерләр бик тиз үтсә дә, ашыкмыйк олыгаерга. Ә вакыт мизгелдәй уза, охшап агым суларга. Үтмә, гомер, узма, вакыт, узма. Без бит әле яшәп туймаган. Гөрләп, гөрләп яшәр чаклар, алар әле узмаган. Үтмә, гомер, узма, вакыт, узма. Без бит әле яшәп туймаган. Гөрләп, гөрләп яшәр чаклар, алар әле узмаган. Кулларны күтәрде. Кремль! Балкон! Узма, вакыт, узма. Узма, вакыт, узма. Илнат Фархуллин. Зур рәхмәт! Друзья, на сцене народный артист Республики Татарстан, Татарстанның халык артисты Зөфәр Хәйретдинов. Күз яшьләрең булып яңгыр ява, Ник елыйсың, болыт, елама. Зинһар өчен искә төшермә әле, Авыр бит соң миңа болай да. Карлы яңгыр, карлы яңгыр, Тәрәзәгә сылана. Яшьле күзләреңне миңа төбәп, Гафу ит дип сорама. Карлы яңгыр, карлы яңгыр, Тәрәзәгә сылана. Яшьле күзләреңне миңа төбәп, Гафу ит дип сорама. Белмисеңдер түгел, беләсеңдер, Йомшак икәнлеген күңелем. Өзелергә торган көзге яфрак, Ялгыз калган яфрак мин бүген. Карлы яңгыр, карлы яңгыр, Тәрәзәгә сылана. Яшьле күзләреңне миңа төбәп, Гафу ит дип сорама. Карлы яңгыр, карлы яңгыр, Тәрәзәгә сылана. Яшьле күзләреңне миңа төбәп, Гафу ит дип сорама. Онытырга телим, мөмкин түгел, Тәрәзәдә минем күзләрем. Минем кебек син дә газаплансаң, Кичермичә ничек түзәрмен? Карлы яңгыр, карлы яңгыр, Тәрәзәгә сылана. Яшьле күзләреңне миңа төбәп, Гафу ит дип сорама. Карлы яңгыр, карлы яңгыр, Тәрәзәгә сылана. Яшьле күзләреңне миңа төбәп, Гафу ит дип сорама. Яшьле күзләреңне миңа төбәп, Гафу ит дип сорама. Яшьле күзләреңне миңа төбәп, Гафу ит дип сорама. Гафу ит дип сорама. Татарстан Республикасының халык артисты, автор башкаручы Зөфәр Хәйретдинов. Татар җыры сәхнәсендә Татарстан Республикасының атказанган артистлары, республикада туып, инде Россия күләмендә танылырга өлгергән җырчылар. Эльмира Кәлимуллина, Динә Гарипова һәм Сәйдә Мөхәммәтҗанова. якка. Туган як, туган як, җир җиләкләре пешкән чак. Туган як, туган як, ашыгам каенлыкка. Туган як, туган як, талпына күңел, талпына, ашкына. Ярсуына түз, түз генә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өз генә. Чәчәкләрнең ниндие юк. Туган як, туган як, хуш исле аллы гөлле. Туган як, туган як, бу якларга бер кайта да. Туган як, туган як, һич тиңнәр булмас төсле. Туган як, туган як, талпына күңел, талпына, ашкына. Ярсуына түз, түз генә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өз генә. Талпына күңел, талпына, ашкына. Ярсуына түз, түз генә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өз генә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өз генә. Тиз үрелеп өз генә. Тиз үрелеп өз генә. Динә Гарипова, Эльмира Калимуллина, Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Үзебезнең татар кызлары. Көчле алкышлар! Ана теле һәм көй. Әйе, дуслар, сүз һәм көй. Баксаң, бу ике төшенчә зур көчкә һәм мәгънәгә ия. Ник дисәң, халык мирасы әнә шул сүз һәм көй аша чагыла. Именно с помощью слов человек передает свое внутреннее состояние, свои мысли, свои эмоции. И когда к этим словам добавляется еще и музыка, то получается прекрасная песня. Ләкин һәрбер көй һәм сүз җыр булмыйдыр ул. Ник дисәң, бар бит шундый бер көнлек җырлар. Алар бик тиз онытыла. Ә бар менә мондый җырлар. Әлбәттә, җырның популяр булуы, менә шулай озын-озак еллар дәвамында халыкның күңелендә калуы ул әле башкаручыга да бәйле, кем булуына карый. Әйе, һәм инде менә кайбер җырлар әллә кайчан язылган булсалар да, алар бүген дә күңелгә якын һәм популяр. Һәм менә хәзер яңгыраячак җырны да менә шушындый матур, матур киләчәк көтсен иде. Популярная певица татаро-башкирской эстрады Гульнас Асаева, друзья. башында үскән иске имән. Җилләр исә әле дә шаулыйдыр. Кочып алып сәлам җиткер миннән. Уйларны ул тирән аңлыйдыр. Таңнар матур иде ул җәйләрдә. Күрер идем шуны бер кайтып. Яшьлекләрне тик бер азга гына булса иде әгәр озайтып. Без су эчкән чишмә агадыр бит, бал иде аның сулары. Сөям дигән сүзеңнән шул чакта йөрәк туктап кире сулады. Таңнар матур иде ул җәйләрдә. Күрер идем шуны бер кайтып. Яшьлекләрне тик бер азга гына булса иде әгәр озайтып. Таңнар матур иде ул җәйләрдә. Күрер идем шуны бер кайтып. Яшьлекләрне тик бер азга гына булса иде әгәр озайтып. Татар башкорт эстрадасы җырчысы Гөлназ Асаева. Татарская эстрада соединяет творческих людей в семейные союзы. Сәхнәдә җырлы гаилә. Артур Маузер һәм Лия Шамсина. Ассаламу алейкум, Мәскәү. Сәлам, Мәскәү! Менә тагын көзләр җитте. ачылды. Синең кулыңда тартма һәм уйлар буталды. Кайвакыт шулай була, әйе. Уеннан уймак чыга, әйе. Мәхәббәт бик вакытка, әйе. Һич тә буйсынырга теләми бер дә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып. Дәшмисең, уйныйсың, сөюеңне көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, әйе, әйе. Сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Йөрәк көтмәле. Әйе, әйе, әйе. Мәхәббәт җиңде. Әйе, әйе, әйе. Өстән язылган әсәр укыла хата белән. Таушалган кәгазь битләр нәкъ сине тасвир итә. Кайвакыт шулай була, әйе. Уеннан уймак чыга, әйе. Мәхәббәт бик вакытка, әйе. Һич тә буйсынырга теләми бер дә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып. Дәшмисең, уйныйсың, сөюеңне көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, әйе, әйе. Сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып. Дәшмисең, уйныйсың, сөюеңне көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, әйе, әйе. Сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Йөрәк көтмәле. Әйе, әйе, әйе. Мәхәббәт җиңде. Әйе, әйе, әйе. Әйе, әйе. Әйе, әйе. Әйе, әйе, әйе. Әйе, әйе. Артур Маузер, Лия Шамсина. Спасибо большое, спасибо. Дуслар, ә хәзер сәхнәдә автор башкаручы, автор слов и музыки Фирүзә. Кавыштырды безне гашыйклар көне кышкы салкын кичтә. Яратырмын диеп, югалтырмын диеп, уйламадым һич тә. Үзеңә караттың, сөюең аңлаттың, карап минем күземә. Шул сөю дип уйлап, мәңгелеккә юрап, ышандым үземдә. Уе, кирәк түгел иркәм, килеп йөрмә бүтән, үтенәм синнән. Мөлдерәмә күзең калды йөрәк түрендә. Беләм хәзер сагындың, ник соң эзсез югалдың, кайтып булмый үткәнгә. Зинһар инде акланма, миңа ачу саклама, хисләремне үртәмә. Хәзер инде алданмам, буш сүзләргә ышанмам, гашыйкмын мин бүтәнгә. Гүя кирәк түгел иркәм, килеп йөрмә бүтән, үтенәм синнән. Хисләр сүнгән күптән, сөю шулмы икән, мине ялгыз иткән. Кирәк түгел иркәм, көлеп йөрмә бүтән, үтенәм синнән. Хисләр сүнгән күптән, сөю шулмы икән, мине ялгыз иткән. Кирәк түгел иркәм, килеп йөрмә бүтән, үтенәм синнән. Хисләр сүнгән күптән, сөю шулмы икән, мине ялгыз иткән. Кирәк түгел иркәм, көлеп йөрмә бүтән, үтенәм синнән. Хисләр сүнгән күптән, сөю шулмы икән, мине ялгыз иткән. Үзе көйләр иҗат итә, үзе шигырьләр яза һәм үзе башкара. Автор башкаручы Фирүзә. Бу елның иң күп тыңланылган җырларының берсе Соңгы бию җыры. Башкаручылары Эльмира Нәгыймова һәм Марат Яруллин. Караңгы бүлмәдә оятын салмады, сөям дип әйтергә юк сүзләр калмады. Бирергә яктылык шәм уты тырыша, сүрелгән хисләрне кабызмас ялгыша. Кулыңны билемә куй, җылысын сулышының той. Сүнде күгемдә матур татлы сөю, калсын күңелдә безнең соңгы бию. Кулыңны билемә куй, җылысын сулышының той. Сүнде күгемдә матур татлы сөю, калсын күңелдә безнең соңгы бию. Сайлады яшь йөрәк, сөяргә ятларны, син яраткан гөлнең исемен ятлармы? Бир миңа 5 минут, ашыкмый карарга, хәтердә күзләрең мәңгегә сакларга. Кулыңны иңемә куй, җылысын сулышның тай. Сүнде күгемдә матур татлы сөю, калсын күңелдә безнең соңгы бию. Кулыңны иңемә куй, җылысын сулышның тай. Сүнде күгемдә матур татлы сөю, калсын күңелдә безнең соңгы бию. Кулыңны билемә куй, җылысын сулышының той. Сүнде күгемдә матур татлы сөю, калсын күңелдә безнең соңгы бию. Кулыңны билемә куй, җылысын сулышның Сулышның той. Сүнде күгемдә матур татлы сөю, Калсын күңелдә безнең соңгы бию. Эльмира Нагимова! Марат Яруллин! Хәерле кич, Мәскәү! Инде форсаттан файдаланып, миңа бүген бер генә җыр җырларга туры килде. Инде 5 март көнне Измайлова концертлар залында үземнең сольный концертында көтеп калам, Алла бирсә. Күрешкәнче, Мәскәү! Эльмира Марат Нагимова! Яруллин! Рәхмәт! Хәерле кич, Мәскәү! Что-то совсем ишетелми. Әйдә, көчлерәк! Җырлыйбызмы? Әйдә, давай! Давай! Куллар! Давай! Балкон! Эй! Минем белән! Болытлы көннәрдә, яңгырлы төннәрдә, матур яннарымда сине булганда, яратудан сөюләрдән, мәңге бергә диюләрдән, җаным ташып, ташып торганда. Миңа дигән пар син, миңа дигән яр син, бәхетем, шатлыгымда, әллә син бар янымда. Миңа дигән пар син, миңа дигән яр син, бәхетем, шатлыгымда, әллә син бар янымда. Яннарыңа киләм, йөрәгемне бирәм, иреннәрең сөям дип пыжылдый. Хисләремне ачам, коштай булып очам, мәхәббәт тылсымлы ул шундый. Минем белән! Миңа дигән пар син, миңа дигән яр син, бәхетем, шатлыгымда, әлдә син бар янымда. Миңа дигән пар син, миңа дигән яр син, бәхетем, шатлыгымда, әлдә син бар янымда. Якташлар, тавыш бирегез! Давай! Давай! Күзләремнең нуры, язларымның җыры, син хыялларымның җилкәне. Башка кирәк түгел, синең янда күңел, шуны иркәм, иркәм беләм. Минем белән! Миңа дигән пар син, миңа дигән яр син, бәхетем, шатлыгымда, әлдә син бар янымда. Миңа дигән пар син, миңа дигән яр син, бәхетем, шатлыгымда, әлдә син бар янымда. Эй! Ишетмимен! Давай! Эй! Зур рәхмәт, дуслар! Ринат Яруллин! Марат Яруллин! Ә хәзер, дуслар, түзегез, урыннарыгыздан торып басып, биеп китә күрмәгез. На сцене заслуженный артист Республики Татарстан Рифат Зарипов. Хәерле кичләр, мәскәүлеләр! Сәлам! Рәхәтләнеп җырлыйк әле үзебезчә. Биеп, биеп. Кулларны. Бер ачып, бер ябып, күңелем капкасын калдырып киткәч тә әйләнеп кайтасың. Калдырып киткәч тә әйләнеп кайтасың. Бер өзеп, бер ялгап күңелләр арасын газаплап сөюдән нинди ямь табасың? Китсәң кит, кайтмаска, яшендәй яндырып, үлгәнче янарлык утларын калдырып, бер өзеп, бер ялгап күңелләр арасын газаплап сөюдән нинди ямь табасың? Китсәң кит, кайтмаска, яшендәй яндырып, үлгәнче янарлык утларын калдырып. Нигә дип йөрисең, хисләрем туздырып, санаулы гомерне әрәмгә уздырып, санаулы гомерне әрәмгә уздырып, бер өзеп, бер ялгап күңелләр арасын газаплап сөюдән нинди ямь табасың? Китсәң кит, кайтмаска, яшендәй яндырып, үлгәнче янарлык утларын калдырып. Көч тапсаң, бөтенләй калдырып китәргә, борылып карама, кит алсаң, кит әйдә. Борылып карама, кит алсаң, кит әйдә. Бер өзеп, бер ялгап күңелләр арасын газаплап сөюдән нинди ямь табасың? Китсәң кит, кайтмаска, яшендәй яндырып, үлгәнче янарлык утларын калдырып, бер өзеп, бер ялгап күңелләр арасын газаплап сөюдән нинди ямь табасың? Китсәң кит, кайтмаска, яшендәй яндырып, үлгәнче янарлык утларын калдырып. Китсәң кит, кайтмаска, яшендәй яндырып, үлгәнче янарлык утларын калдырып. Бик зур рәхмәт, мәскәүлеләр! Дәвам итәбез чираттагы дәртле җырларыбыз белән. Әйдәгез рәхәтләнеп, үзебезчә биеп-биеп бәйрәм итик әле. Ике генә минут булса да. Картлар молодцы! Вакыт җиткән инде, кайтам дип әйтәсең. Килми шул бер генә, сине җибәрәсем. Берничә минутка, тукта әле тукта, ялгызлык утына кайтырга ашыкма. Ике минут кына калып тор кочакта, ике минут кына яратып кочакла, ике минут кына иң бәхетле мизгел, ике минут кына тик бер гомер түгел. Ике минут кына калып тор кочакта, ике минут кына яратып кочакла, ике минут кына иң бәхетле мизгел, ике минут кына тик бер гомер түгел. Үтмәсәләр иде, их татлы минутлар, кушылсалар иде, мәңгегә язмышлар. Булмас инде булмас, кирегә юллары, тик сиңа тартыла йөрәгем кыллары. Ике минут кына калып тор кочагында, ике минут кына яратып кочакла, ике минут кына иң бәхетле мизгел, ике минут кына тик бер гомер түгел. Ике минут кына калып тор кочагында, ике минут кына яратып кочакла, ике минут кына Иң бәхетле мизгел. Ике минут кына, тик бер гомер түгел. Мәскәү! Я вас не слышу! Вакыт җиткән инде, кайтам дип әйтәсең. Килми шул бер генә, сине җибәрәсем. Берничә минутка, тукта әле тукта, ялгызлык утында кайтырга ашык бергә. Ике минут кына калып тор кочакта, ике минут кына яратып кочакла, ике минут кына иң бәхетле мизгел. Ике минут кына, тик бер гомер түгел. Ике минут кына калып тор кочакта, ике минут кына яратып кочакла, ике минут кына иң бәхетле мизгел. Ике минут кына, тик бер гомер түгел. Ике минут кына иң бәхетле мизгел. Ике минут кына, тик бер гомер түгел. Ике минут кына, тик бер гомер түгел. Рәхмәт! Молодцы! Бик зур рәхмәт! Бик зур рәхмәт! Татарстанның атказанган артисты Рифат Зарипов! Исән сау булыйк, сәламәт булыйк, очрашулар насыйп булсын! Рәхмәт! Рәхмәт! Очып кына китте. Киттеме соң? Җилләр исте. Аллага шөкер. Ә, дуслар, гафу итегез. Бар шундый җырлар, шундый җырчылар, алар ничектер безнең эстрадабызда аерым урын алып тора. Һәм еллар үтсә дә, алар онытылмый. Один из таких певцов, народный артист России и Татарстана Ренат Ибрагимов. Его творчество – это наше наследие. И сегодня, именно сегодня, ему должно было исполниться 75 лет. И Ренат Ибрагимов должен был выступать на этой сцене. Һәм бүген аның иҗатын, аның җырларын искә төшерергә безгә Татарстанның атказанган артисты Ләйсән Минһаҗева һәм Ренат абыйның якын дусларының берсе булган Татарстанның һәм Россиянең атказанган артисты Владимир Кудашев ярдәм итәр. Каршы алыгыз. Прекрасна осень и зима и лето, и мы с тобой благодарим за это весну, в которой было столько света, что рассказать не хватит слов. Она пришла, когда нам было трудно, и зазвенела соловьями утро. Она навек нам подарила чудо, такое чудо, как любовь. Мне хорошо с тобой, идти всегда везде одной тропой, и в снегопад, и дождик проливной, деля на свете все и неудачи, и удачи. Счастлив тот, в ком это чудо из чудес живет, кто может, став уже давно седым, остаться вечно молодым. Мы любим наш с тобою старый город, который вечно и красив, и молод. И от того ли он еще нам дорог, что здесь мы встретились с тобой. Пусть будет он всегда, как солнце, светел, пусть в нем всегда растут сады и дети, пусть каждый здесь однажды в жизни встретит весну, как лучший праздник свой. Мне хорошо с тобой идти всегда везде одной тропой, и в снегопад, и дождик проливной, деля на свете все и неудачи, и удачи, счастлив тот, в ком это чудо из чудес живет, кто может, став уже давно седым, остаться вечно молодым. Пусть будет он всегда, как солнце, светел, пусть в нем всегда растут сады и дети, пусть каждый здесь однажды в жизни встретит весну, как лучший праздник свой. Мне хорошо с тобой идти всегда везде одной тропой, и в снегопад, и дождик проливной. Деля на свете все и неудачи, и удачи, счастлив тот, в ком это чудо из чудес живет, кто может, став уже давно седым, остаться вечно молодым. Где тебя подарило июльское теплое море, легкий шелест волн и ночные огни маяка, облака на простор, лазурные тихие зори подружились с тобой, сердце дрогнуло у моряка. Море, море, поет о чем-то море, море, грустит о чем-то море, море, и так не близок путь домой. Море, море, я знаю, мы вернемся вскоре, и снова будет сниться море, море за кормой. Ты, конечно, вернешься на берег и после разлуки ты расскажешь мне все о романтике дальних дорог. Но важнее для меня твои самые нежные руки и улыбка, которую ты для меня лишь берег. Море, море, поет о чем-то море, море, грустит о чем-то море, море, и так не близок путь домой. Море, море, я знаю, мы вернемся вскоре, и снова будет сниться море, море за кормой. Море, море, поет о чем-то море, море, грустит о чем-то море, море, и так не близок путь домой. Море, море, я знаю, мы вернемся вскоре, и снова будет сниться море, море за кормой. Вслед за мной на водных лыжах ты летишь, за спиной растаял след от водных лыж. Ты услышь их музыку, услышь, как от волшебного смычка такая музыка. Уведу тебя дома, уведу на беду у всех знакомых на виду. Уведу на радость и беду одной струной натянутой Мы связаны с тобой. Ты сквозь года, ты сквозь года летишь за мной, как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Ты сквозь года, ты сквозь года летишь за мной, как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Музыка, музыка. Лейсан Минхаджева, Владимир Кудашев. Менә шулай итеп бүген бергәләшеп Ренат Ибраһимовның туган көнендә аның иҗатын, аның җырларын искә төшердек. Хөрмәтле тамашачылар, ә хәзер без тәнәфес игълан итәбез. Тәнәфестән соң нәкъ шушы составта, нәкъ шушы урында җыелабыз. Җилләр исә, сулар ага, кояшны ай алыштыра. Кайдандыр галәм түреннән йолдыз нуры агып тора. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра. Туры юллар, урау юллар, аера һәм кавыштыра. Өмет дигән йолдыз сүнсә, кайгыларга салыштыра. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы Татарстанның атказанган артисты һәм әле күптән түгел генә әни булган җырчыбыз Эльмира Кәлимуллина. Ә хәзер, дуслар, мәхәббәт. Мәхәббәт ул бөтен җиһанга яшәргә көч бирүче иң, иң ныклы хис. Ул безгә илһам бирә. Мәхәббәт ул шундый ныклы тәэсир итә ала, аны бигрәк тә сүзләргә салып, көйгә чорнап бирсәң. Шундый хисле итеп әйттең, эх, мәхәббәт. Ә гади сүзләр белән әйткәндә, эстрададагы, кайсы гына эстраданы алма, эстрададагы 85 процент җыр мәхәббәт турында. Шул исәптән татар эстрадасы да мәхәббәт турында бик яратып җырлый. Сөям сине, хәзер инде сөймим сине, ташлап киттең, киткәндә бөтен әйберне алып киттең. Кайт, кайт, гафу итәм, һәм башкалар, һәм башкалар. Карале, мин бит әле күптән түгел генә ТМТВ телеканалыннан бер клип карадым. Анда шундый ярлы гына бер егет бай бер кызга гашыйк булды. Кызның әниләре юк, өйләнешмисез диделәр аларга. Шуннан соң тегеләр ла-ла-ла-лай-ла-лай-ла-лай дип җырладылар. Бу нинди клип әле, кемнең клибы? Бу синең клип булмаган, бу индийский кино булган бугай. Әйе шул, дуслар, менә бер карасаң, чыннан да безнең кайбер тамашачылар менә шулай мәхәббәт турындагы сюжетлы клиплар ярата. Чираттагы парыбыз да менә шушындый сюжетлы клиплар ясарга ярата. Мини-фильмнар кебек. Мини-фильмнар кебек, әйе, җырлары мәхәббәт турында. Сәхнәбез түрендә Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар. Каршы ал, Мәскәү! Сәлам, Мәскәү! Бергәләшеп, җырлап биеп алыйк әле, дуслар! Һей! Ак күлмәгең, синең сөйгәнең, тартып алган дөньяның ямен. Күргән саен һаман сокланам, син булмасаң сөю юк сыман. Юк сүзләргә бәйләнмә генә, таш бәгырьгә әйләнмә генә. Сөю җиле исә һәр яктан, мин бит сине үлеп яратам. Юк сүзләргә бәйләнмә генә, таш бәгырьгә әйләнмә генә. Сөю җиле исә һәр яктан, мин бит сине үлеп яратам. Аяк чалучылар булмасын, үкенечләр борчып тормасын. Сөю җебе нечкәрәк булып, өзелмәсен кинәт тартылып. Юк сүзләргә бәйләнмә генә, таш бәгырьгә әйләнмә генә. Сөю җиле исә һәр яктан, мин бит сине үлеп яратам. Юк сүзләргә бәйләнмә генә, таш бәгырьгә әйләнмә генә. Сөю җиле исә һәр яктан, мин бит сине үлеп яратам. Рамил, Рамилә Хәйретдиновлар. Зур рәхмәт, дуслар! Ай, зур рәхмәт! Зур рәхмәт, Искәрем, рәхмәт. Рәхмәт, Мәскәү! На сцене заслуженный артист Татарстана Артур Мингазов. Өзлеп сөймә мине, Өзлеп сөймә инде. Уйлап йөреп мине, Ялгыз калма инде. Яратмаулары сине Мөмкин түгел ул дидең. Яулап алды шул сөю Минем йөрәкне дидең. Җаваплар бирә алмыймын Синең саф хисләреңә. Газаплар гына калмасын Ялкынлы йөрәгеңдә. Өзлеп сөймә мине, Өзлеп сөймә инде. Уйлап йөреп мине, Ялгыз калма инде. Өзлеп сөймә мине, Өзлеп сөймә инде. Уйлап йөреп мине, Ялгыз калма инде. Очратырсың үз тиңең, Мин бит башканың яры. Ничә ел буе инде Мин бик яратам аны. Дөрес аңла син мине, Мәхәббәт уен түгел. Алдыйсым килми сине, Әрнүле булыр күңел. Өзлеп сөймә мине, Өзлеп сөймә инде. Уйлап йөреп мине, Ялгыз калма инде. Өзлеп сөймә мине, Өзлеп сөймә инде. Уйлап йөреп мине, Ялгыз калма инде. Куллар, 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 куллар бигрәк, дуслар! Инде хәл безгә кушылып. Өзлеп сөймә мине, Өзлеп сөймә инде. Уйлап йөреп мине, Ялгыз калма инде. Өзлеп сөймә мине, Өзлеп сөймә инде. Уйлап йөреп мине, Ялгыз калма инде. Татарстанның атказанган артисты Артур Минхаҗев. Алдагы җырчыбыз кайчан да булса Кремль сәхнәсендә җырлау турында хыялланган. Ә бит хыяллар чынга аша. На сцене молодая исполнительница Зарина Асылкаева. Юкка чыкты кинәт ялгызлыкны тою, моңаю. Зәринә Асылкаева. Ә хәзер, дуслар, каршы алыгыз сәхнәдә Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Иркә. Исәнме, Мәскәү! Сине генә икән иркәм, йөрәгемне әсир иткән, төннәр буе йоклатмыйча интектергән. Сине генә икән иркәм, төшләремә минем кергән, гашыйк итеп мине үзең кая киттең икән? Кал минем янымда, кал минем уемда, кал минем хыялда, ян, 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 минем җанымда сал сөю утына, тик китмә янымнан, кал син янымда. Сөясеңне мине беләм, йөрәгем белән сизәм, тартыласың яннарымнан ерак китсәм. Сөясеңне мине беләм, мин бит ул синең иркәң, зинһар өчен ялгыз итмә син, кал минем белән. Ха-ха-ха, кал минем янымда, кал минем уемда, кал минем хыялда, ян, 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 минем җанымда сал сөю утына, тик китмә янымнан, кал син янымда. Кал минем янымда, кал минем уемда, кал минем хыялда, ян, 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 минем янымда, кал минем уемда, кал минем хыялда, ян, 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 минем җанымда сал сөю утына, тик китмә янымнан, кал син янымда. Бәйрәм белән, Мәскәү! Сезне күрүемә чиксез шатмын. Тагын бер дәртле җырларымның берсен сезгә бүләк итәм. Тормыш җилләре. Тормыш җилләре иссә дә, иң җылысы, иң назлысы иссен дигән теләктә калам, Мәскәү! Ә иң мөһиме, мин сезне бик нык яратам! Киттек! Агызыгы тыныч җил рәте. артисты Иркә. Рәхмәт, Мәскәү! Хөрмәтле тамашачылар, Татар җыры фестиваленең гала-концерты алга таба дәвам итә. Сәхнәбез түрендә Башкортстан Республикасының халык, Татарстан Республикасының атказанган артисты Әнвәр Нургалиев. Сәлам, Мәскәү! Нинди матур сүзләр булса, Син бит лаек барысына. Ай кояштай балкып һәрчак Чыгасың син каршыма. Алтыным син алтыным, Сөюемнең ялкыны. Җаным көеп сусаганда, Син бит суның салкыны. Алтыным син алтыным, Сөюемнең ялкыны. Җаным көеп сусаганда, Син бит суның салкыны. Мәхәббәт ул газап булып, Күңелләрдә йөрмәсен. Бәхет нуры булып балкып, Ялкын булып тереләсен. Алтыным син алтыным, Сөюемнең ялкыны. Җаным көеп сусаганда, Син бит суның салкыны. Алтыным син алтыным, Сөюемнең ялкыны. Җаным көеп сусаганда, Син бит суның салкыны. Сөю чәчкән дияме сиңа, Күңелемдәге кояшым. Тормыш юлларын узганда, Бул гомерлек юлдашым. Алтыным син алтыным, Сөюемнең ялкыны. Җаным көеп сусаганда, Син бит суның салкыны. Алтыным син алтыным, Сөюемнең ялкыны. Җаным көеп сусаганда, Син бит суның салкыны. Җаным көеп сусаганда, Син бит суның салкыны. Хәерле кич, исәнмесез! Бәйрәм белән сезне, Мәскәү. Бик шатмын бүген булуыма, горурланмын татар булуыма. Татар җыры чәчәк атсын. Рәхмәт, Мәскәү! Сагышлана күңелкәем, тынычлана алмый һич. Яннарымда сине җаным, килә бигрәк күрәсем. Синең мәхәббәтне тоеп, назларыңда йөзәсем. Сагышларым, сагышларым, син минем сагышларым, син син генә бизи аласың гомерем агышларым. Сагышларым, сагышларым, син минем сагышларым, син син генә бизи аласың гомерем агышларым. Белсәң иде, күрсәң иде, ничекләр сагынганны. Булсаң әгәр яннарымда, җылытыр идең җанны. Яннарымда сине җаным, килә бигрәк күрәсем. Синең мәхәббәтне тоеп, назларыңда йөзәсем. Сагышларым, сагышларым, син минем сагышларым, син син генә бизи аласың гомерем агышларым. Сагышларым, сагышларым, син минем сагышларым, син син генә бизи аласың гомерем агышларым. Сагышларым, сагышларым, син минем сагышларым, син син генә бизи аласың гомерем агышларым. Сагышларым, сагышларым, син минем сагышларым, син син генә бизи аласың гомерем агышларым. Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев. Әнвәр Нургалиев. Халкыбызның иң төп мирасы ул моң. Үткән бай һәм фаҗигале тарихын үзенә сеңдерә барган моң чыннан да бик зур мәгънәгә ия. Әлфия апа Авзалова, Илһам Шакиров, Рәшит Ваһапов, Хәйдәр Бигичев, Флюра Сөләйманова, Зөһрә Сәхәбиевалар әлеге исемнәр белән, әлеге шәхесләр белән татар халкы чын мәгънәсендә горурлана. Әлфинә апа, Әлфия апа Авзалова бер интервьюсында болай дигән иде. Моңлы булып үсәр өчен, моңны тоер өчен хәер сорашырга, ачлыкны татырга һәм ятимлектә үсәргә кирәк дигән иде. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Һәм ул моң дигән сүзне ничек кенә урысчага тәрҗемә итеп карамадылар. Пение душой, грусть, задушевность. Э, моң сүзе ул русчага тәрҗемә ителми. Бар шундый сүзләр татар телендә, алар аерым бер тирән мәгънәгә ия һәм аларны тәрҗемә итеп булмый. Гомумән, э, бар татар телендә шундый сүзләр, э, бар рус телендә дөресрәге шундый сүзләр, без аны татарча үзебезчә тәрҗемә итеп куя алабыз һәм үзебез генә аңлаячакбыз да. Мәсәлән? Ну, менә мәсәлән, мәсәлән, э, он влюбился. Он влюбился димибез. Аны сихерләгәннәр дибез. Аңлашыла, үзебез аңлыйбыз, димме? Далеко, далеко димибез, җәһәннәм тишегендә. Үзебез генә аңлыйбыз. Weekend сүзе ничек була инглизчәдә, мәсәлән, weekend. Авылга кайттык, мунча кердек. Ә жизнь удалась. Беләсезме ничек була? Бәрәңге алдык, мунча кердек. Менә шундыйрак Ә типта. менә менә мондый сүз татар теленә тәрҗемә итеп булмый. Деликатес. Була. Бүтәкә. Машалла, ә менә бусы юк инде. Светская львица. Ничектер әйтергә дә оялам инде монда. Себерке була. Ну, мондый хисләргә бирелеп менә мондый э, тәкъдим сиңа. Я не ожидал. Анаңны. Бер сүздә бөтен шаккату җыелган. Машалла, нинди бай безнең татар телебез, дуслар. Һәм менә менә минем күңелем камил, менә хәзер чыгачак чираттагы җырчыбызны күргәч, кайбер тамашачылар менә болай, ана, ой, гафу итегез. Я не ожидал. Бу концертта Филүс тә бар икән. Дуслар, каршы алыгыз! Сәхнәбез түрендә, Татар җыры сәхнәсендә Татарстанның атказанган артисты, алтын тавышы Филүс Каһиров. Синең сүзләр минем өчен сөю җыры. Синең күзләр минем өчен йолдыз нуры. Тылсым коча бар җиһанны синең янда. Йөрәк ярсый, хисләр кайный минем җанда. Яратам шул, яратам шул җаным сине. Яратам дип әйтүләре бәхет инде. Син янымда, син җанымда, син йөрәктә. Яратам шул, яратам шул гомерлеккә. Карашыңнан күңелләрем иркәләнә. Син янымда булган чакта тел бәйләнә. Кышларымны язлар иткән парымла син. Йөрәгемә сөю чиккән ярымла син. Яратам шул, яратам шул җаным сине. Яратам дип әйтүләре бәхет инде. Син янымда, син җанымда, син йөрәктә. Яратам шул, яратам шул гомерлеккә. Яратам шул, яратам шул җаным сине. Яратам дип әйтү Яратам шул гомерлеккә. Син янымда, син җанымда, син йөрәктә. Яратам шул, яратам шул гомерлеккә. Яратам шул, яратам шул гомерлеккә. Бик зур рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм милләттәшләр. Сәлам, Мәскәү! Җәмәгать, мин шуны гына әйтәсем килә. Инде соңгы вакытларда бик популяр булган җырларыбызның берсе. Артур Хасанов популярлаштырган җыр. Киек каз! Юллары! Артур Хасанов! Җаным моңнар тулы, әйтер сүзем калды. Бер мәлне барысы югалды, югалды. Кайларда, кайларда, белмим син кайларда. Кайдан эзлим сине, кояшта, айларда. Киек каз юллары, югары, югары. Исемең кабатлап саныймын йолдызларны. Киек каз юллары, югары, югары. Исемең кабатлап саныймын йолдызларны. Әйдә бергә! Үткәннән җавапны беләмен эзлисең. Күп нәрсә үзгәрде, ник шуны сизмисең? Мин башка, син башка, тимә син язмышка. Күңелләр ошаган яралы аккошка. Киттек! Киек каз юллары, югары, югары. Исемең кабатлап саныймын йолдызларына. Әйдә! Let's go! Киек каз юллары, югары, югары. Исемең кабатлап саныймын йолдызларына. Киек каз юллары, югары, югары. Исемең кабатлап саныймын йолдызларына. Исемең кабатлап саныймын йолдызларына. Балкон! Рәхмәт! Артур Хасанов һәм Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Филүс Каһиров. Артур Хасанов, Филюс Таһиров. На сцене финалистка телевизионного проекта «Голос дети», соло на трубе Ильяс Нефретдинов. Йолдыз кебек кичен чыгасың да, таң алдыннан кереп китәсең. Нигә мине назлы карашыңнан көн буена мәхрүм итәсең? Нигә таңнар бик тиз ата икән? Нигә соң син киттең, сөйгәнем? Йөрәгемдә янып калды бары таң йолдызы, синең күзләрең. Күңелемдә һәрчак язлар сыман, күзләремә минем карасаң, иртән искән йомшак җилләр кебек, чәчләремне назлап тарасаң. Иртән искән йомшак җилләр кебек, чәчләремне назлап тарасаң. Нигә таңнар бик тиз ата икән? Нигә соң син киттең, сөйгәнем? Йөрәгемдә янып калды бары таң йолдызы, синең күзләрең. Нигә таңнар бик тиз ата икән? Нигә соң син киттең, сөйгәнем? Йөрәгемдә янып калды бары таң йолдызы, синең күзләрең. Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Соло трубада Ильяс Невретдинов. Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Рәхмәт, бик зур, Мәскәү! Татар җыры фестиваленең гала-концерты алга таба. дәвам итә. Каршы алыгыз, каршы ал, Мәскәү. Сәхнәбез түрендә Башкортстанның һәм Татарстанның атказанган артисты Ришат Төхвәтуллин. Сәлам, Мәскәү. Мин эзләгән күбәләгем кайларда оча икән? Нинди гөлләрне ярата, кемнәрне коча икән? Басу кырлары ак чәчкәдәй, күбәләкләр генә юк. Ялгыз атлап яр буеннан, яннарымда ярым юк. Басу кырлары ак чәчкәдәй, күбәләкләр генә юк. Ялгыз атлап яр буеннан, яннарымда ярым юк. Көнләшеп куям елгадан, ул да бит тапкан ярын. Кайдасың син, күбәләгем, йөрәгем көтә барын. Басу кырлары ак чәчкәдәй, күбәләкләр генә юк. Ялгыз атлап яр буеннан, яннарымда ярым юк. Басу кырлары ак чәчкәдәй, күбәләкләр генә юк. Ялгыз атлап яр буеннан, яннарымда ярым юк. Басу кырлары ак чәчкәдәй, күбәләкләр генә юк. Ялгыз атлап яр буеннан, яннарымда ярым юк. Басу кырлары ак чәчкәдәй, ялгыз атлап яр буеннан, яннарымда ярым юк. Ялгыз атлап яр буеннан, яннарымда ярым юк. Ялгыз атлап яр буеннан, яннарымда ярым юк. Зур рәхмәт, Мәскәү. Сезнең игътибарыгызга тагын да бер өр-яңа җырыбыз. Мәтәү Тамак. Иңнәремдә очар канат, туган авылым Мәтәү Тамак. Юксынам да кайтам кабат сине сагынып, Мәтәү Тамак. Иңнәремдә очар канат, туган авылым Мәтәү Тамак. Юксынам да кайтам кабат сине сагынып, Мәтәү Тамак. Искитәрлек табигатең белән һәрчак безне чакырып торасың да кебек, туган авылым, һәрбер безне сагынып. Иңнәремдә очар канат, туган авылым Мәтәү Тамак. Юксынам да кайтам кабат сине сагынып, Мәтәү Тамак. Иңнәремдә очар канат, туган авылым Мәтәү Тамак. Юксынам да кайтам кабат сине сагынып, Мәтәү Тамак. Балачакны хәтерләтеп тора горур Замир таулары, ялан аяк йөгереп үскән җырчы Мәтә буйлары. Иңнәремдә очар канат, туган авылым Мәтәү Тамак. Юксынам да кайтам кабат сине сагынып, Мәтәү Тамак. Иңнәремдә очар канат, Мәтәү Тамак. Иңнәремдә очар канат, туган авыл Мәтәү Тамак. Юксынам да кайтам кабат, сине сагынып Мәтәү Тамак. Иңнәремдә очар канат, туган авыл Мәтәү Тамак. Эй, молодцы, рәхмәт сезгә, Мәскәү, мин сезне һәрвакытта да яратам. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Иңнәремдә очар канат, туган авыл Мәтәү Тамак. Юксынам да кайтам кабат, сине сагынып Мәтәү Тамак. Иңнәремдә очар канат, туган авыл Мәтәү Тамак. Юксынам да кайтам кабат, сине сагынып Мәтәү Тамак. Юксынам да кайтам кабат, сине сагынып Мәтәү Тамак. Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Ришат Төхвәтуллин. Зур рәхмәт, Мәскәү! Ришат Төхвәтуллин. Да, друзья, у фестиваля «Татар җыры» есть своя 20-летняя история, есть свой преданный зритель, есть свое прошлое и, надеемся, будущее. Чынлап та, әгәр дә уйлап карасак, 20 ел нинди күп вакыт, шулай бит? Әгәр дә хәзер исәпли башласак, Салават Фәтхетдинов, димәк, беренче тапкыр фестивальдә чыгыш ясаганда синнән дә яшьрәк булган. Аңа нибары 40 яшьләр тирәсе булган. Эй, чыннан да, Салават Фәтхетдинов это певец, который объединил два столетия. Салават все-таки авторитет Фәтхетдинов. Кара әле, син ничек кызык итеп әйттең, әйме, Comedy Clubтагы кебек әйтте. Шундый стильдә теге Гарик Бульдог Харламов дигән кебек, әйме? Әгәр дә без хәзер бөтен җырчыларга менә шулай өстәмә исемнәр куша башласак, килеп чыга бит, әйме? Эшләп карыйбызмы? Мәсәлән. Менә мәсәлән, Данир Кемаль Сабиров. Кемаль аның эте икәнлеген бөтен кеше белә. А, алайса так. Ришат Фазлыяхметов. Ришат Тәтишка Фазлыяхметов. Тәтишка это не кошка его, ладно, это жена. Соң жена шул песи бит инде. Шул менә чираттагысы бик, бик кызык килеп чыгарга мөмкин, әйбәт кенә вариант. Рифат ДТ Зарипов. ДТ трактор? Нинди трактор булсын инде Рифат Зарипов. Дөрес туклану, правильное питание. Әйбәт бит. Менә Нечкәбил 2022 җиңүчесе Рифат Дөрес туклану Зарипов. Алайса, болай булыр иде. Әнвәр Акча Нургалиев. Нишләп акча? Ну, чөнки хатын-кызлар акча ярата. Соң, җаныкаем, акчаны аны кем дә ярата? Юк, алайса болай. Әнвәр бик күп акча Нургалиев. Әйе, аңлашыла. Ә юк, ә мәсәлән, болай булыр иде. Айдар Бриз Галимов. Бриз? Бриз. Нишләп? Диңгездәге тынып калган романтик җилмени? Бриз ул яшь бәрәңге сорты. Айдар бит ул беркайчан да үзгәрми. 20 ел элек тә шул иде, хәзер дә шул. Аны һаман да яраталар, һәм ул гел япь-яшь. Әйе, якынрак барып кара әле син аны. Ярар, дустым, алайса ни, үзебезгә дә уйлап табабыз, табабызмы? Юк, ә нәрсәгә аны уйларга? Ул бит инде уйланылган. Гөлназ алыштыргысыз Сәфәрова. Йо, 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 йо. Ә? Алай түгел ул. Ә ничек, ә ничек? Сездә бәлки шулайдыр, безнең Казанда Гөлназ тагын шул инде Сәфәрова. Так, алайса син беләсеңме ничек? Искәндәр Мыраубатыр улы Хәйруллин. Ярар, ярар. Әйдә, бусы бик әйбәт. Кем программада? Кем программада? Салават. Мәңгелек Салават. Сәхнәбез түрендә Татарстанның һәм Башкортстанның халык, Россиянең атказанган артисты Салават Фәтхетдинов! Таң туган чагында ашыгам яныңа, хыялым да шулай ашыгам. Киртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, Исәләр дә җилләр каршыма. Киртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, Исәләр дә җилләр каршыма. Уянсын яшь күңел, йоклар вакыт түгел, Яшь мәхәббәт өчен бу язда. Киртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, Исәләр дә җилләр каршыма. Таң туган чагында ашыгам яныңа, Хыялым да шулай ашыгам. Киртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, Исәләр дә җилләр каршыма. Киртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, Исәләр дә җилләр каршыма. Киртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, Исәләр дә җилләр каршыма. Исәләр дә җилләр каршыма. Бәйрәм белән Мәскәү. Энекәш, сәлам. Хәерле кичләр барыгызга да, хөрмәтле дуслар. Мин сезне 3 декабрьдә Космос залында көтәм. Килегез, күрешербез Алла бирса. Гомер үтә дип зарланмыйм, гомер үтәргә тиеш. Һәрбер ясалган ялгышка җавап булырга тиеш. Бер яралыйм, бер дәвалыйм йөрәгемнең ярасын. Ялгышмыйча яшәп булмый, мин дә адәм баласы. Бер яралыйм, бер дәвалыйм йөрәгемнең ярасын. Ялгышмыйча яшәп булмый, мин дә адәм баласы. Мин дә адәм баласы. Опа! Абынган чакларым булды, тәгәрәп киткән чаклар. Җиңүләрем белән бергә җиңелеп беткән чаклар. Бер яралыйм, бер дәвалыйм йөрәгемнең ярасын. Ялгышмыйча Тапкан чакларым да булды, югалткан чакларым да. Үксеп елаган чакларым, елаткан чакларым да. Бер яралыйм, бер дәвалыйм, йөрәгемнең ярасын. Ялгышмыйча яшәп булмый, мин дә адәм баласы. Бер яралыйм, бер дәвалыйм, йөрәгемнең ярасын. Ялгышмыйча яшәп булмый, мин дә адәм баласы. Ялгышмыйча яшәп булмый, мин дә адәм баласы. Мин дә адәм баласы. Күңел яллар телим барыгызга. Исән-сау кайтып җитегез. Пока-пока. Татарстанның Рәхмәт. һәм Башкортстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов. Хөрмәтле тамашачылар, без алга таба дәвам итәбез. Тагын сәхнәгә кем чыгар диеп көтәсез? Каршы алыгыз Татарстанның атказанган артисты Фирдүс Тямаев! Мәскәү! Төшләремә керәле бер хәлләремне беләле бер синең җылы кочагыңа мохтаҗ чагым өзгәләнә бергәләнә ятим җаным Кайнар утта янып, бозлы суда калам. Ни хәл итим микән, ничек үтим микән тормыш дулкыннары? Мин бит ялгыз торна, зинһар араштырма. Ни хәл итим микән, ничек үтим микән тормыш упкыннары? Нурлаттан кайнар сәлам. Була икән андый мәлләр, шәмдәлләрдә сүнә шәмнәр. Ургый кайный хәсрәтемнең дулкыннары, тамыр алып көтеп торган упкыннары. Кулларны күтәрде, киттек. Кайнар утта янып, кем минем белән? Бозлы суда калам. Ни хәл итим микән, ничек үтим микән тормыш дулкыннары? Мин бит ялгыз торна, зинһар араштырма. Ни хәл итим микән, ничек үтим микән тормыш упкыннары? Мәскәү, мин сезне просто люблю и всё. Честно. Ә сез? Таулары ташлар Ишелер күк Барыр юлым Киселер күк Бәхетле балдан Канымын Барыр әшә Коткаручым бул әле ди Сиңа рәшән Күтәрдек кулларны И кайнар утта янып Молодцы Зәңгәр Киттек, киттек, киттек менә шулай Ни хәл итим микән Ничек үтим микән Тормыш дулкыннары Мин бит ялгыз торна Зинһар адаштырма Ни хәл итим микән Ничек үтим микән Тормыш упкыннары Ни хәл итим микән Ничек үтим микән Тормыш упкыннары Рәхмәт сезгә! Сәлам, Мәскәү! Кәефләрегез ничек? Инде арып та беткәнсездер. Хәерле кич, хөрмәтле, кадерле тамашачылар. Инде озын-озак сөйләп тормыйбыз. Бик бер яңа җыр җырлыйсы килә, сүзләрен әз генә белеп бетермим. Монда сезнең ярдәм кирәк, сезнең ярдәм кирәк. Әйдәгез бер мощный гына флешмоб ясыйк әле. Менә иң беренче күтәрәбез ике кулны, күтәрдек ике кулны, күтәрдек ике кулны, күтәрдек кулларны, күтәрдек кулларны, күтәрдек. И уңга сулга, и мин бит сине, мин бит сине. Ага, все нормально. Икенче флешмоб сердечки, сердечки. Кулларны куйдык, кулларны, кулларны, йөрәк куйдык, йөрәкләр ясадык менә шулай. Йөрәкләр, и мин бит сине, мин бит сине. Ага. Һәм өченче Өченче хәрәкәт, кулларны күтәрдек барыбыз да, кулларны күтәрдек, кулларны күтәрдек. И, мин бит сине. Все нормально. Сез әзер? Әзер. Хәзер ничек кул чабасыз? Менә шу уровеньда җыр барачак. Ишетмим. Бер, ике, өч, кулларны күтәрдек. Барыбыз да сердечки. Раз, два, раз, два, три. Мин бит сине, мин бит сине озак эзләдем. Шиксез офыклардан көттем алмый күзләрем. Мин бит сине, мин бит сине көттем күптәннән. Юлдашым булырсың дидем, тормыш көткәндә. Поехали! Мин бит сине, мин бит сине эзләп яратам. Исемеңне күңелемнән көндә яңгыратам. Мин бит сине, мин бит сине эзләп яратам. Исемеңне күңелемнән көндә яңгыратам. А теперь и чуть-чуть адреналин. Истән чыкмый ул сукмаклар икәү атлаган. Бәхетле буладыр җирдә сөю саклаган. Безнең барыр юлыбызны бәхет капласын. Гашыйк ярлар безнең кебек парлы атласын. Киттек! Мин бит сине, мин бит сине эзләп яратам. Исемеңне күңелемнән көндә яңгыратам. Мин бит сине, мин бит сине эзләп яратам. Исемеңне күңелемнән көндә яңгыратам. Ике кулны. Мәскәү, просто кайфуем. Барлы яши алсаң җирдә күңел канәгать. Тормышларны нурлы итә сөю сәгадәт. Иң көчле хис бу җиһанда ихлас мәхәббәт. Ярата белгәннәр өчен өчен бу тормыш рәхәт. Мин бит сине, мин бит сине эзләп яратам. Мәскәү, хәзер мин телефонга төшерәм, әйме? Телефонга. Әйдәгез, барыбыз да флешмоб. Кулларны күтәрдек, сердечки. Раз, два, поехали! Мин бит сине, мин бит сине эзләп яратам. Исемеңне күңелемнән көн дә яңгыратам. Мин бит сине, мин бит сине эзләп яратам. Исемеңне күңелемнән көн дә яңгыратам. Киттек! Рәхмәт, Мәскәү! Ә хәзер болай. Ишетелми? Тагын берне җырлыйммы? Ну, Мәскәү, берне генә җырлыйм, тагын берне, тагын бер җыр җырлыйм. Ну, бу бешеный җыр. Бешеный җыр. Монда, понятно, сезгә биергә ярамый, походу, да? Әйдә, урында гына басып биибез. Без бит алда тора торган халык түгел. Нормально, бешеный җыр. Әйе, Алла теләсә, 10 декабрьдә әле бит әле сезгә Космоска сольный концерт белән киләм. Анда күрешәбез обязательно, әйме? Ну, хәзер бу җырда тиз генә бер биеп алыйк әле. Кемнең биисе килә? Урында гына биеп алабыз. Все, мин әзер. Кулларны күтәреп бер кул чапсагыз. Все, мин җырлыйм. Бер, ике, өч, Мәскәү! Кемнең биисе килә басты? Биек тауның башларында очып йөри күбәләк. Интернетта Wi-Fi булса бар дөньябыз түгәрәк. Кәкре кайны кәүсәсендә тук-тук килә тукырап. Бармакларны кәкрәйтеп, WhatsApp чыгып утыра. Алилла карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Алилла карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Гуляй, Мәскәү! Гуляй, Кирене! Безнең урам уртасында үсеп утыра каен. Үксеп-үксеп ник елыйсың, өзелдеме Wi-Fi? Татарча кая барасың, урысча куда пойдешь? Өйдә интернет югалса, пожалуй, с ума сойдешь. Агыла карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Агыла карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Мәскәү, вперед, давай! Руки поднимай! Кем татарча бии? Ой, молодцы! Вот это я понимаю! Әнә килә автомобиль. Ага, монда күрәм. СМС язып кына. Агыйделнең аръягында Сания апасы сата. Бишектәге балалар да телефон тотып ята. Агыйделгә карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Агыйделгә карап, утырдым алга карап. Кулларны күтәрде! Руки! Не слышу, где адреналин? Уза инде гомерләр телефоннарга карап. Уза инде гомерләр телефоннарга карап. Агыйделдән агып килә ике кисәк колбаса. Көннәр буе нишләр идек, телефоннар булмаса. Иртән торып тышка чыксам, сандугачлар сайраша. Бер минутка кергән идем, көнем узды WhatsAppта. Агыйделгә карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Агыйделгә карап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Уза инде Кремльләр, телефоннар карап. Мәскәү, Кремль, люблю, и все. Китә. Это миңа. Вот это. Рәхмәт, җаным. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт, рәхмәт, Мәскәү! Фирдүс Тямаев һәм аның иҗат төркеме. Тагын җырлыйммы? Я пошутил, сау булыгыз! 10 декабрь космос көтәм, люблю киттек. Фирдүс Тямаев! Хөрмәтле, хөрмәтле тамашачылар һәм шундый ук көчледән көчле алкышлар үзегезгә! Сез безнең татар җырының тугры тамашачысы. Халыкара татар җыры эстрада фестивале Алланың биргәненә шөкер, менә быел да безне менә шушылай берләштерә алды. Икенче елга да Алла кушып, исәнлектә, саулыкта очрашырга насыйп булсын, дуслар. Иң мөхиме, татар җыры һәр илдә, татар җыры һәр өйдә һәм татар җыры һәр күңелдә. Рәхмәт сезгә. Исән Рәхмәт. сау булыгыз, дуслар. Исән сау бул, Мәскәү! Күрешкәнче!